Бүгін 13 сентябрь республика халқы үшін ең мөһимкен. Бүгін Татарстан Республикасы президентін һәм жерлі өз идарә органнарына депутатлар сайлау күні. Бірдем тауыш беру күнінде районымыздың 44, шәһәребезнең 16 участок сайлау комиссиялары үз эшен иртәнге сәгать 7-дә башлап җибәрде. Безнең төшерү төркемебездә 23-43 Аксумла участок сайлау комиссиясендә булды. Районымыздың авыл җирлектәрендә урнашкан участок сайлау комиссияләрендә дә иртәдән үк җанлылык иде. 23-43 Аксумла участок сайлау комиссиясенә иртәнге сәгать 7-дә үк беренче сайлаучы килеп үз тавышын бирде. На нашем участке 23-43, всего избирателей 345. Безнең участокта исемлек буенча 345 сайлаучы, беренче булып гласчы Владислав Пайдуганов сайлады. Без аңа беренче сайлаучы буларак чәй сервизы тапшырдык. Яшь сайлаучыларыбыз җидәү, без аларга да бүләкләр әзерләдек. Мы для них тоже приготовили подарки. 23-48 Бикөле участок сайлау комиссиясе мәктәп бинасында урнашкан. Сәгать 8 тулып килсә дә үз тавышын бирүчеләрнең саны шактый иде биредә. Барлыгы исемлектә 487 сайлаучы, шуларның 8-се 18 яшьтәгеләр быел беренче тапкыр сайлый. Авылның үзешчән сәнгатьтә катнашучылары сайлауга килүчеләргә матур концерт программасы тәкъдим итте. Һәркемнең күңеле күтәренке. Елның-елы авылда беренчеләрдән булып Ильяс ага Билданов сайлый. Быел да Аксакал беренчелекне бирмәгән. Сайлау комиссиясе әгъзалары 15 кешене өйләренә барып сайлатачаклар. Бикүлеләр бүгенге көннең мөһимлеген аңлый. Бүгенге сайлауларга иртән иртүк килдек. Сайлауларыбыз бик мөһим. Һәрбер гражданның бурычы. Үз тавышыбызны бирдек. Biz saylovlarga aktiv qatnashamiz, har yilni kelamiz. Biz bayram kelganda. Бердәм Россия партиясеннән күзәтүчеләр закон бозуларның булмавын, бикүлеләрнең сайлауда бик актив катнашуын билгеләп үтте. Бу вакытка иртәдән бирле халык бик актив килә. Закон бозулар күзәтелмәде, барсы да әйбәт бара, тыныч бара, халык актив. 68 яшьлек Валерий Акмурзин һәр елны сайлауларда актив катнашып килә икән. Бу елда иртән иртүк 23-45 Аксумла участок сайлау комиссиясенә килеп үз гражданлык бурычын үтәде ул. Каждый выборы участвуем. Мин һәр сайлауда катнашам, бу безнең гражданлык бурычыбыз. У нас 349 избирателей. Безнең участокта исемлек буенча 349 сайлаучы бар. Барысы да актив катнашырга, үз тавышын бирергә әзер. Бездә халык бик җаваплы карый бу кампаниягә. Беренче тапкыр сайлаучыларыбыз ишәү. Энҗи Хуҗаханова Казан медицина күллиятендә белем ала. Быел беренче тапкыр сайлауларда катнаша. Студент кыз ял көнендә үзенең гражданлык бурычын үтәргә кайткан. Яшь сайлаучы бу көнне бүләкле дә булды. Мин бүген беренче тапкыр сайладым, әлбәттә дулкынландым. Бу минем өчен бик җаваплы. 23-47 салдака участок сайлау комиссиясендә халыкның күпчелеге төшкә кадәр үк килеп үз тавышын биргән. Биредә 309 сайлаучы, шуның 4-се беренче тапкыр сайлый. Бу 13 сентябрь көне бәйрәм дип уйлыйм, потому что бүгенге көн бездән каждый сайлау участогына барып, дөрес юлга дөрес выбор ясарга тиеш инде. Үзем, например, мин тоже сайладым, сразу сайладым, 8-дә мин уже сайладым. Халык күп килде безнең дә уже сайлау битте диергә дә булдырабыз. Безнең уже 97% халык килеп битте. Халык иртән тотынды 7дә безнең 7дә хәтле уже 5 кеше килеп тордылар. Алар уже 7дә сайладылар. Алардан берсе иң карты кеше ирендә 81 яшьлек әби үзе килде. Сайлау көн Солдакай авылы халкы өчен зур бәйрәмгә әйләнгән. 88 яшьле Евгений Васюткинны сайлау комиссиясе әгъзалары өйләренә барып сайлатырга теләсәләр дә үзе килергә булган. Зәйтүнә Мифтиханова һәр сайлауда катнашып килә икән. Мондый җаваплы көнне өйдә торып булмый инде ди өлкәннәр, илгә көнгә иминлек теләп. Bir сайлауында калдырганым юк. Шундый жаратам, ул сайлау безнең өчен бәйрәм. Эштә вакытта да сәгать 8-дән калганым юк иде. Үзем килдем әле көнгенә. Сойласы келді, мында атуқалар машина білен келерге дедік. Мен яявыда барырмын әді, Алла білеті. Кімдер матур, яшы исендікке. Сайладығыз. Сайладық, Аллаға шүктір. Сайлаулар көнне район мәдәният бүлеге күчмә концерт төркеме оештырган иде. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар һәр сайлау участогында булып, үз чыгышлары белән сайлаучылар күңеленә бәйрәм рухы өстәде.
шатлыклы көн, енді бүгін сайлау күні боларак. Шуңа күрә біз енді иртүк таңнан диярлегенде біздің район мәдәният йортында беренче концертыбызны бирдек. Үзебезнең дәртле җырларыбызны, матур җырларыбызны инде килгән халыкка барсана бүләк итәбез. Әле күптән генә түгел Чишмә авылына да йөреп кайттык. Анда да үзебезнең матур итеп 1 сәгатьлек концертыбызны биреп кайттык. Хәзерге минутта, хәзерге мизгелдә инде без шулай ук үзебезнең концертыбызны башларга тырабыз инде. Менә ансамбль настроение белән үзебез бергә үзебезнең яраткан җырларыбызны халыкка инде барсана да бүләк итәбез. Сайлау вакыты кичке 8-дә тәмамланачак. Нурлат районы һәм шәһәре халкы сайлауларда зур активлык күрсәтте.